да бар. Татар милешлары ул рецепт кына түгел. Скалка для раскатывания татарской лапши, она особенная. Она должна быть тоненькая и длинненькая. Күпләрнең хыялында кала торган күренеш. Хәзер без дөньядагы иң тирән күл Байкал буенда. Ул борынгы төрки теленнән алынган Байкүл дип атала. Чынлап та бу күл бик матур һәм бик бай. Безнең милләттәшләребез килгән кунакларны шушы яр буена алып килергә ярата. Инде тагын бер искәрмә. Байкал күле эчәргә ярый торган су тупланган иң зур күл. Байкуль безнең ул не просто су, не просто озеро. Ул, конечно, безгә диңгез, ул безгә вот такое священное море, с которым без сөйләшәбез, без анардан энергия алабыз, ул безне җылыта, ул безгә хәлләр бирә, ул безгә настолько близкий, вот как-то всегда чувствуешь, что ты на своей земле. Татарлар Бурятияның барлык районнарында диярлек гомер кичерә. Алар руслар бурятлардан кала халык саны буенча 3нче урында. 7000гә якын. Иң күп татарлар яшәүче җирлек Иске Анахой авылы. 1000гә якын кешенең күбесе татарлар. Шулай ук Кәхтетамак авылында милләттәшләребез күпләп гомер итә. Бурятия татарлары мәдәни үзәге оештырылуга инде 23 ел. Мөхтәрият Байкал Сабантуе, Байкүл җыены, Ана кыйсы кебек этномәдәни проектларны гамәлгә ашыра. Байкүл айрым урында инде. Со всем уважением к Черному морю, к другим морям, да, Байкал, ему сравнения нет. Потому что это живое, это настолько живое как бы существо, с которым надо, во-первых, всегда дружить. Ул кешегә, ул даже чувствует кешене. Килясын, вот, пожалуйста, бүгін такая погода, бүгін такой кыяш, такое небо. Это не просто так, это по хорошим, добрым людям. То есть якшы кешегә ул бик яратып тоже была, и біз аны бик яратабыз. Поэтому просто, действительно, есть большая радость, что мы живем вот в таком вот месте, на Байкале. И все равно большая мечта, чтобы вот именно на Байкале у нас прошел когда-нибудь федеральный Сабантуй. Байкал Байкүл Азия үзәгендә Бурятия Республикасы һәм Иркутский өлкәсе чикләрендә урнашкан. Күл көньяк-көнбатыштан төньяк-көнчыгышка таба 336 километр гаять зур ярымай рәвешендә сузылган. Аның иң тирән җире 1187 метр. Аңа 336 елга инешләр кыя. Күлдәге су шул кадәр чиста үтә күренмәле ки, айрым ташлар хәтта 40 метр тирәнлектә дә күренә икән. Бу гадәттә яз көннәрендә була ди милләттәшләребез. Байкал бик матур күл. Безнең милләттәшләребез әйтүенчә, ул кешене тынычландыра, көч бирә. Монда бик кызыклы матур урыннар да бар. Менә тагын бер милләттәшләребез ярата торган урын. Таштан ташбака эшләнгән. Байкүлдә 27 утрау исәпләнә, аның 12се зур дип танылган. Байкүл районы кояш нурының дөресрәге кояшлы көннәрнең күп булуы белән аерылып тора. Кояшсыз көннәр елда бары тик 37 генә була. Гаҗәп бит. Менә бит Байкал суы, чынлап та төче су. Ләйсәнә Садырдинова, татарлар, Бурятия.